Всем привет! Сегодня споем песню Рената Рахматуллина «Тормош китабы». Приятного прослушивания! Кем язганысың бу тормошны, кем китабын укыган, берәүләр яши гөрләтеп, кемнәрдер артта калган, кемгәдер биргән барында матурын, рәхәтлеген, кайберләре аңламыйлар, нигә дип яшәгәнен, нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барысына. Кеше бит ике яшәмий, шуңа күңел ярысы йола. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр, җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Әкияттәй булса иде тормышның эчтәлеге, кайгы-хәсрәт күрмичәләр яшәсәк кенә иде. Бу дөньяга барыбыз да кунакка гына килгән, җырлыйк, көлик, шаярышыйк, калганын Ходай белгән. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барысына. Кеше бит ике яшәмей, шуңа күңел ярысы йола. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр, җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр.